Исәнмесез минем кадерле нәни дусларым. Барыгыз да әкият тыңларга җыелдыгызмы? Бик әйбәт булган. Бүген мин сезгә намуслы зирәк карт һәм аның саран алдакчы күршесе турында бер әкият сөйләп китмәкче булам. Борын заманда яшәгән ди булган ди бер карт. Ул бик тә ярлы булган ди. Аның тимер балтасыннан башка хуҗалыкта бер әйбере дә булмаган. Менә шул тимер балтасы белән ул көн дә урманга бара, аннан күп итеп утын кисә, шул утынның бер өлешен базарда сата, бер өлешен кышлыкка калдыра, саткан акчасына икмәк, азык-төлек ала. Һәм әле дә ярый шушы тимер балтам бар. Әгәр дә бу балтам булмаса, ничек көн күрер идем дип үзенә әйтә икән. Менә көннәрдән бер көнне урманда күп итеп агач кискән һәм аны җилкәсенә салып кайтырга чыккан. Кайтканда елга аша салынган басмадан үтә икән. Менә шул басманың уртасына җитүгә бик көчле җил чыкканда басманы селкетә башлаган. Шул вакыт аның аркасындагы утыннары коелган, балтасы суга төшеп киткән. Харап булдым, инде хәзер нишләрмен, ничек көн күрермен, балтамнан колак кактым бит, ай, дип елап утырганда, менә бер балык ишеткән. Ул балык гади булмаган, алтын балык булган. Һәм бабайның елавын ишетеп, аңа су төбеннән алтын балта чыгарган. Карт балтаны тотып та карамаган. Ай, бик матур балта да шул, тик кызганычка каршы минеке түгел дигән. Шуннан соң алтын балык моңа икенче балта чыгарган. Бу балта көмеш икән. Тагы бабай әлеге балтага карап, ай, балтаң бик матур, ләкин бердә минеке түгел шул бу дигән. Шуннан инде балык су төбеннән тимер балта чыгарган. Әлеге балтаны күрүгә, ай, бу бит минем балтам дип бабай шатлыгыннан кычкырып җибәргән. Балык әлеге картка карап әйткән: Син бик гадел карт икән. Шуңа күрә мин сиңа рәхмәт йөзеннән менә бу балталарның өчесен дә бүләк итәм дигән. Бабай инде алтын, көмеш һәм үзенең тимер балтасын алып авылга кайтып киткән. Авылга кайткач, әлеге балталарга ничек ия булганын түкми-чәчми кешеләргә сөйләп биргән. Картның әлеге сөйләгәнен әкият башында әйтеп киттем бит әле. Алдакчы һәм саран күршесе ишетеп алган. Шундук үзенең иске күгәре беткән бер тимер балтасын сарайыннан табып алган да, урманга чапкан. Урманнан 2-3 ботак кисеп алган да, басмага җигереп кергән. Басмага җигереп кергән дә, үзенең күгәргән балтасын суга ташлаган да, ай, балтам төшеп китте, ай, балтасыз калдым дип зур авызын җәеп кычкырып җылаган булып утыра башлаган. Балык әлеге күршенең елаганын ишетүгә, әлбәттә инде судан нинди балта чыгарган дип уйлыйсыз? Алтын балта чыгарган да аңа күрсәтеп, менә бу синең балтаң түгелме дип сораган. Моны күрүгә күршесе, ай, бу минем балта, бир дип кулын сузу булган. Алтын балык балтаны алып кире суга төшеп киткән. Яр буенда бигзәк кычкырып та, елап та, аякларын тибә-тибә үкереп ятса да, алдакчының зарын ишетүче булмаган. Шулай иттереп әлеге саран күрше алтын балтадан гына түгел, үзенең тимер балтасыннан да колак каккан ди. Алдашырга, ялганларга ярамаган инде, аңлагансыздыр минем кадерле дусларым. Алдым дигән үзе алданыр ди татар халык мәкале.
Бер тапкыр ялганлап та, икенчесендә дөрес сүз әйткәндә дә ышанмаулары мөмкин. Шуңа күрә, дусларым, гадел булыгыз, дөресен сөйләгез, һәм әлбәттә инде сау булыгыз.